Я Раббыбыз Аллаһ, безгә үзеңнән курка торган ханнарны бир. Алар, я Раббыбыз Аллаһ, бөтен татар дәүләтенең, я Раббым, территорияләрен кире торгызып, шушында олуг дәүләтләрдә безгә яшәргә насыйп һәм мияссәр әйлә. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва кина газабаннар бирахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаһу акбар. Бүгенге Татарстанның өч сәяси нигезе бар. Беренчесе декларация 1990 елның 30 августында кабул ителгән. Икенчесе референдум нәтиҗәләре 1992 елның 21 мартында уңай тавыш биргән Татарстан бәйсез дәүләт дип. Өченчесе менә шушы конституция. Менә бу 92 елны кабул ителгән конституция, ул 93 елны басылып чыкты. Беренче тапкыр бу Татарстанны бәйсез дәүләт дип игълан иткән конституция. Ул вакыттагы конституция 17 тапкыр үзгәртелде һәм безнең файдага түгел. Менә бу минем кулымда 2002 елны басылып чыккан конституция үзгәрешләрдән соң 17 тапкыр аның канын эчтеләр. Иң әйбәт статьяларын алып ташладылар, иң начарларын өстәделәр. Бөтен җиргә дыңгычлап Татарстан Россия Федерация составында дигән сүзләрне бугазыннан дыңгычладылар Татарстанның. Сез әйтерсез, ә нәрсә өчен без бүген бәйрәм итәбез соң дип. Факты өчен. Факты бар. Конституция бар. Чөнки өлкәләрдә, Курский өлкәсендә, Киров өлкәләрендә устав кына җәмәгать. Бу конституция бары тик милли республикаларда гына. Аның эчтәлеге яхшымы, начармы, бу дәүләтчелек билгесе. Дәүләтле булыйк, дәүләтебез булса, милләтебез дә булыр, телебез дә булыр, динебез дә булыр. Бәйрәм белән, дуслар, азатлык! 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 Без менә монда плакат бар. Россия Думасы депутатлары безнең республиканы сатты дип. Ләкин безнең республиканы һәм конституцияне үзебезнең Татарстан депутатлары да сатты. Кайберсенә директор посты, кайберсенә председатель посты, кайберсенә нинди дә булса хуҗалык оешмасының директоры посты бирә-бирә депутатларыбызны сатып алып бетерделәр һәм конституциянең эзе дә калмады. Татар балаларын урта белемне татар телендә, туган телендә алу хокукыннан да мәхрүм иттеләр. Без хәзер сайлау хокукыннан да мәхрүм ителгән милләт. Партияләр уйлап тапкан булып, парламентка шушы милләт өчен, азатлык өчен көрәшердәй кешеләрне якын җибәрмәскә, менә шулай итеп ялган сайлау юлы белән парламентта ялган.